Балаларның иминлеген һәм хукукларын саклауда җәмгыять алдында нинди бурычлар тора? Балигъ булмаганнар эшләре һәм аларның хукукларын яклау буенча республика комиссиясе педагогик һәм тәрбия учреждениеләре белән үзара нинди элемтәдә эшли? Балаларны кесә телефонына, гаджетка бәйлелектән, интернеттагы шикле сайтлардан ничек сакларга? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм балалар тәрбияләүдәге башка четерекле мәсьәләләргә багышланды. Комиссия сәркатибе полиция полковнигы Илсер Гарифуллина балалар һәм яшүсмерләрне тәрбияләүдәге җитди проблемалар, яман начар гадәтләрдән саклап калу буенча тыңлаучыларның сорауларына да җаваплар бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Илсер ханым, хәерле иртә. Балаларның иминлеге, рухи сафлыгы нәрсәдән башлана? Балаларның иминлеге, рухи сафлыгы ул гаиләдән башлана. Иң беренче, кайбер кешеләр моның белән килешми, ләкин мин моны тасвирлап әйтер идем. Бала күп вакыт ул үзенең буш вакытын гаиләдә үткәрә. Шуңарга күрә иң беренче, әлбәттә, ничек иттереп без үзебезнең балаларыбызны тәрбиялибез, аларның буш вакытын ничек итеп оештырабыз. Бу гаиләдән тора. Җаваплылыкта шулай ук безнең бит инде ул безнең төп законыбыз, конституциядә шулай дип каралган. Ләкин бүгенге көндә гел гаилә дип кенә әйтеп торып булмый. Безнең бит инде күп кенә дәүләт тарафыннан оешмалар балаларның иминлеге, сәламәтлеге, менә безнең бүгенге көндә без җәйге ял турында да сөйләп китәргә мөмкин. Бүген шундый канәгатьләнү белән искәртеп китәргә була. Үткән ел белән чагыштырган вакытта без балаларыбызның ялын республикабызда бик матур итеп, бик шундый тулы мәгънәле итеп үткәрдек дип әйтәсем килә. 1600-дән артык оешма балаларның сәламәтлеген, аларның тулы ялын оештыру өстендә эшләде. Август айында ул әле дәвам итә. Безнең менә июнь айы йомгагы, июль айы, мәсәлән, июньдә 101 меңнән артык бала үзенең ялын шулай лагерьларда, төрле лагерьлар оештырылган. Ул сәламәтләндерү лагерьлары, палаткалар белән эшли торган лагерьлар. Безнең быел 6 лагеребыз үзебезнең Кырым һәм Краснодар төбәгендә дә оештырылган. Шуңарга күрә әйтеп китәсе килә, бөтен саклану чаралары күзәтелгән, оештырылган, 3000-дән артык менә бу балаларның ялын оештыру өстендә хезмәткәрләр эшләп килә. Балалар бик канәгать булып кайталар лагерьлардан, без алар белән очрашып, ата-аналар белән дә күрешеп торабыз. Шуңарга күрә менә август айына искәртеп шуны әйтәсе килә. Күбесе июль, август инде ул күп ата-аналар балаларны мәктәпкә ял итсеннәр, йоклары туйсын дип әйтәләр инде, өйдә тоталар. Шуңарга күрә аларның иминлеге турында берничә сүз. Әгәр дә бала өйдә икән, ул бит инде җәмәгать урыннарына, урамнарга чыкмыйча тора алмый. Шуңарга күрә менә хәзерге вакытта ул роликлы самокатлар, аннан соң скутерлар, бигрәк тә авыл җирлегендә инде. Менә алар балаларның тәртипле, ул техника белән дөрес файдаланырга өйрәтүдән тора. Кызганычка каршы, без шуны да искәртеп китәргә кирәк. Быел фаҗигале хәлләр дә булып алды, менә шушы техника белән бәйле булган инде. Менә бу айда шуның өчен балалар
үзләре дә үзләренең алар бөтенләйгә белмиләр, алар белән ниләрдә безнең мәктәпләребездә, уку йортларында ул турыда сүз алып барылмый, эшләми дип бүген әйтмәс идем мин. Ләкин бит без ялга чыккачтан, менә үзебез дә ялга чыккач әзрәк киңәебрәк китәбез инде, шулай бит. Күп нәрсәләрне баштан алып ташлыйсы килә. Менә бала-чага бигрәк тә шуңарга күрә аларга бүгенге көндә без олылар искәртергә тиешбез, искә төшерергә тиешбез. Аларның иминлеге үзләреннән дә һәм безнең олылардан аларның иминлеге турында кайгыртырга тиешле хөкүмәт хезмәткәрләреннән тора. Шуңарга күрә бүгенге көндә безнең рейдлар үткәрелә. Балаларны компьютерга, гаджетка бәйлелектән яки начар гадәтләргә ияртүче интернет сайтларыннан ничек сакларга? Миңа калса, чынлап та ул техника, телефон, планшет, ул уже безнең белән тәңгәл бара торган безнең җайланмалар инде. Алардан башка без олыларда үзебезне күз алдына китерә алмыйбыз. Балалар бигрәк тә уку вакытында ул аларга укырга ярдәм итә. Менә мондый буш вакытларда без әлбәттә балаларны ул техника белән дөрес файдалану, анда үзеңә кирәкле мәгълүматны дөрес итеп ала белү, бу әлбәттә тәрбия эше. Мәктәпләрдә бу эш алып барыла. Мәктәпләрдә генә түгел, безнең мәктәптән тыш оештырылган төрле секциялар, кружоклар, алар да бу турыда балалар белән сөйләшә. Ләкин миңа калса, менә бүген шундый бер фикер әйтелде. Ул балалар бакчасы турында. Балалар бакчасына кадәр әле безнең балалар ата-аналар белән бер-ике яшьтә без уже үзебезнең балаларыбызны шушы техникага алар үзләре дә тартыла. Без дә аларны шушы техникага уже нидәбез, мәгълүмәгә кертәбез. Миңа калса, ул кисәтү эше генә баланы дөрес итеп бу техникадан дөрес итеп файдаланырга өйрәтеп бетерә алмый. Ул тәрбиядән тора. Тәрбия планында педагогик тәрбия коллективлары белән элемтәләрегез нинди? Әлбәттә, без алар белән элемтәдә эшлибез. Без үзебезнең балык булмаган балалар белән эшләү һәм аларның хукукларын яклау комиссиясе бу проблемаларны, бу сорауларны һәр вакыт күз алдында тота. Күрелгән чараларның файдасын, буларны без һәр вакытта да анализлап торабыз. Һәм кирәкле тиешле чаралар планлаштырыла дип әйтәсем килә. Сезнең комиссия тагын нинди юнәлешләрдә эшли? Бу комиссияның юнәлешләре аның бик күп. Без балаларның сәламәтлегеннән, иминлегеннән алып, алар белән күренә торган бүтән чаралар да ул безнең күз алда. Шуңарга күрә бүген менә без шуның турында гына менә җинаятләрне кисәтү буенча гына эшлибез. Или аларның сәламәтлеге турында гына кайгыртабыз. Аларның рухи тәрбиясе турында гына дип әйтмәс идем. Ул безнең федераль закон 120 законда каралган, үзебезнең безнең республикабызның 26 законы комиссиялар буенча. Менә бу законнарда бу комиссия ул безнең муниципаль берәмлектә дә һәм республика күләмендә дә ул менә координатор булып тора. Бүтән балалар белән балалар өчен эшләүче бүтән министрлыклар, бүтән җәмгыять оешмалары булган бүтән оешмаларның эшләрен менә шуларны өйрәнеп, шуларның эшләренең анализлап, шуның нәтиҗәсен йомгаклап, безнең нинди тагын проблемалар өстендә эшләргә кирәк икәнлеген менә шушы комиссияларда карала. Балаларны яклауда закон чыгару органнары белән нинди элемтәдә торасыз? Әлбәттә, безнең үзебезнең республикада да һәм җирлекләрдә дә бу комиссияның әгъзалары булып депутатлар әлбәттә бар.
алар белән без тыгыз элемтәдә, менә бүгенге көндә, мәсәлән, без шушы үзебезнең әйтеп киткән 26-нчы республиканың законына тиешле өстәмәләр кертү өстендә эшлибез. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез балигъ булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча республика комиссиясе сәркатибе Илсияр Гарифуллина белән әңгәмә карадыгыз.